Югары яркейдә яшәүче, минем өчен кадерле тормыш иптәшем Габдуллин Илшат Риф улына бүген 30 яшь дип башлана чираттагы мәхәббәт белән сугарылган хат юллары. Илшат, матурым минем, сине 30 яшьлек юбилеем белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа гомернең иң озынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкларын иң олысын юллыйбыз. Якты ал таңнар, зәңгәр күкләр синең күңелеңне һәр чак яктыртсын, балкытып торсын. Таң җилләренең назысы, чиксез бәхетләр, эшеңдә зурдан-зур уңышлар, күтәренке кәефләр юлдаш булсын. Ходай Тәгалә синең шул бәхетләреңә өстәп сәламәтлек бирсен. Рәхмәт сиңа, һәр вакыт якты йөзең, тәмле сүзләрең белән эндәшкәнең өчен. Мин көн саен безгә бергә булырга мөмкинлек биргән язмышка рәхмәтле. Минем өчен син дөньяда иң кадерле кеше, безнең балалар өчен мөгъҗизәле әти. Ходай биргән гомереңдә күпме авырлыклары күтәреп узып барасың. Сынмадың, сыгылмадың, берсеннән берсе шибәр, инҗе бөртегедәй балалар үстереп, шуларның шатлыкларына сөйнеп яшәп ятабыз. Аллага шөкер. Киләчәктә дә тормышыбызга ям өстәп, авырмый, кайгы-хәсрәт күрми, озын гомер итүеңне, балаларның игелекләрен күреп, бергә матур ак кышлардай кебек яшәргә язсын. Матурым, тормыш юлың бүген 30 кат җирдә әйләнә. Бәхетле бул, көлеп кенә яшә, теләгеңә иреш дөньяда. Син бит безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге картайма, иң кадерле якын кешебез. Котлап сине туган көнең белән, юлларыңа үссен ак чәчәк, алып килсен сиңа бүгенгесе бәхетле һәм матур киләчәк. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Алия, балаларың Дилария, Самира, Ислам. Хөрмәтле юбилярыбыз Илшат Риф улы. 30 яшь әле гомернең башлыгына. Алда әле күпме ачышлар, казанышлар, күпме шатлыклы һәм бәхетле мизгелләр. Шуларның барысында тату, күркәм гаиләгез белән исәнлек, саулык, бәхет тулы күңел белән каршы алырга язсын. Әгәр сине очратмасам, яратуның ни икәнен белмәс идем. Әгәр сине очратмасам, мин үлгән өчен бер кемне дә сөймәс идем. Әгәр сине очратмасам, мин бәхетне бер кайчан да тапмас идем. Әгәр сине очратмасам, таңнарымда матур булып атмас идем. Әгәр сине очратмасам, мин бәхетне бер кайчан да тапмас идем. Әгәр сине очратмасам, таңнарымда матур булып атмас идем. Әгәр сине очратмасам, кемнәр мине шушы тикле сөяр иде. Әгәр сине очратмасам, кемнәр шулай минем өчен янар иде. Әгәр сине очратмасам, мин бәхетле бер кайчан да тапмас идем. Әгәр сине очратмасам, таңнарымда матур булып атмас идем. Әгәр сине очратмасам, мин бәхетне бер кайчан да тапмас идем. Әгәр сине очратмасам, таңнарымда матур булып атмас идем. Әгәр сине очратмасам, мин бәхетле бер кайчан да тапмас идем. Әгәр сине
Işratmasam dağlarında Matur bulup atmaz idim Eğer seni ışratmasam Meni bəxtli bir qayşanda tapmaz idim Eğer seni ışratmasam dağlarında Matur bulup atmaz idim Eğer seni ışratmasam dağlarında Matur bulup atmaz idim Eğer seni ışratmasam Meni bəxtli bir qayşanda tapmaz idim